безнең кунакта Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле, Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитетының бюро әгъзасы Алик Харис улы Лукманов. Алик әфәнде, без белүебезчә 24-26 апрельләрдә Казанда Бөтендөнья татар конгрессы, Бөтен Россия татар краеведлары конференциясе җыенырга уйлый. Ләкин без беләбез, андый ук конференция Башкортстан татар краеведлары арасында апрельдә тоже үтәргә тиеш, аны алдыннан ук. Сез менә әйтеп китә алмассыз микән безгә, кайчан үтәчәк ул һәм нинди формада үтәчәк бу конференция? Саумыз газиз милләттәшләр. Менә бу авыл тарихчыларын өйрәнүчеләрнең конференциясе булу, ул шушы сүз әлбәттә иң беренче Башкортстан җирлегендә туган иде. Безнең бу сөйләшүләр, шушы очрашулар Башкортстанның Бүздәк районында һәм Чакмагыш районында да дәвам иттеләр. Шунда Чакмагыш районында шушы җыелышта инде, шушы очрашуда, укучылар очрашуда, анда Чакмагышта бик күп кенә тарих белән кызыксынучылар, Чакмагыш тарих авыллар тарихлары белән кызыксынучылар бар. Марат Ахонов дигән бик шул билгеле генә шул тарихчы, шуннан соң Хайдар Басыров, аны улы Айдар Басыров. Алар анда Рафаэль Хакимов үзләренең язган китапларын бүләк иттеләр. Менә шунда инде фикер туды, әгәр дә безнең шушы тарихны өйрәнүчеләрнең Башкортстан буенча китапларын җыйсак, шушы алар эшләгән хезмәтләренә барласак, аларга ярдәм итсәк, менә шушы авыл тарихларын торгызу, булдыру, ул булай әйткәндә фәнни нигезгә корылган булыр иде. Анда инде Рафаэль Хакимов үзенең институты белән бу эшкә кушылырга мөмкин булыр иде дигән фикергә килеп, менә шушы инде менә 4 ел эчендә бу фикер үсә, куера, менә шушы конференция үткәрүгә кадәр килеп җитте. Бу эш бик тә кирәкле нәрсә, чөнки безнең Башкортстанда татар авыллары бик күп, һәм күп кенә очракларда бу авыл тарихлары бездә булай әйткәндә бозыла, дөрес күрсәтелми. Шуның өчен әгәр дә шушы авыл тарихчылары өйрәнеп, үзләренең авыллары, районнары шул тарихларын язсалар, бүтәннәргә монда тыкшынырга урын калмас иде һәм тарихны бозырга да мөмкинчелек булмас иде. Чөнки менә бик кызык, безнең бит телевидение бар, радио бар, алар берәр кая бара да, берәр кешене табалар да, шуннан соң инде без башкорт булганбыз икән, без шулай икән, фәлән төгән дип төрле уйдырмалар чыгарып, шул үзләренең булай әйткәндә версияларын сукалый башлыйлар. Ул булай әйткәндә кеше үзен инде телевизордан күрсәтер өчен мин Африка кабиләсендә дияргә дә мөмкин. Аннан соң менә бар бездә шундый күренеш, безнең радио телевидениедә, Башкортстан радио телевидениесе, Минзәлә, Актаныш районнарына чыгып, шул башкортлар эзләп Татарстан Республикасында башкортлар эзләп йөриләр. Менә мин шуны гына әйтәм, бу очракта бер генә дәлил китерә алам мин шушындый бәхәсләрдә. Әгәр дә халык яшәсә, ул булган җирдә аның изе кала. Минзәләдә, Актанышта башкортның бер изе дә юк, башкорт халкының. Шул ук вакытта менә Бүздәк районында Канлы Төркәй дигән башкорт авылы бар. Бүздәк районы бит инде ул бөтен татар авыллары тупланган район. Шушы Канлы Төркәй тирә-ягы татар авыллары бит үзенең телен дә саклаган, гореф-гадәтләрен дә саклаган. Укыйлар шушы телдә, киенәләр, сөйләшәләр. Димәк, булса ул халык югалмый дигән сүз. Татар диңгезе эчендә башкорт авылы сакланып калган. Алар һаман да ассимиляциягә дучар булмаган, бирешмәгән, һаман да яшәп яталар. Минзәләдә, Актанышта андый эзләр юк. Менә бу миңа калса бик зур дәлил һәм аргументированный дәлил. Менә шуның өчен дә бу татар краеведларын җыеп, татар тарихчыларын җыеп, авылларын өйрәнүчеләрнең тарихчыларын җыеп, шушындый аларга ярдәм күрсәтү, нидер
юнәлешләр бирү бик тә кирәк дип уйлыйм. Моны болай әйткәндә фәнни нигезгә корырга кирәк бу эшләрне. Менә моңа кадәрле мин күп кенә тарихчыларны беләм. Безнең Краснокама районында Шакиров Сафа Гали абзый бар иде. Менә ул кызганычка каршы 4 ай элек вафат булды. Менә үзенең Краснокама районындагы бөтен татар авылларының тарихларын барлап чыккан. Кабан авылы, Нугай авылларының һәм ул инде анда нигезли шушы авылларның Татарстаннан килгән халыклар булуын. Менә шундый кызыклы мәгълүматлар, ул кирәкле мәгълүматлар шундый бездә бик җитәрлек күп. Менә шуларны хәзер инде барларга гына кирәк. То есть бу конференция нинди формада үтә? Без просто татар краеведларын җыеп кына сөйләшеп максатлар кую, ләкин тамам бер нәрсә бармы эчтәлегендә ул. Анда инде бу конференция чакырылачак безнең квота буенча шул 50 кеше. Без инде аларны барладык. 50 кешедән дә артта китте ул. Һәм безнең башта бу конференция Башкортстанда үтәчәк. Бunda инде берлек, безнең шундый берлек дигән татар оешмасы яңгына оешты. Менә алар инде шушы краеведларның, шушы тарихчыларның бөтен язган хезмәтләрен, чыгарган китапларын җыеп алдылар һәм анда әле шушы китапларга конкурс ясауда, үткәрүдә күздә тотыла. Шушы китапларның кыйммәтлекләрен, әһәмиятләрен ачып салып, шуларны бүләкләү, шуларны булай әйткәндә бәлки киләчәктә зуррак матбагаларда чыгару юлында шул уйланылган. Шуның өчен дә менә әле шушы китапларны уку бераз вакытны ала. Һәм без инде менә бу Казанда үтәсе апрельдәге конференция бу эшне эшләп бетербез дип уйлыйбыз. Миңа калса әле безнең инде апрель башларына бу эш төгәлләнер дип уйлыйм. Бу конкурс эше инде комиссия эшли, жюри әгъзалары шушы китапларны укыйлар һәм үзләренең фикерләрен озакламый чыгарырлар дип уйлыйм инде. Бу конференциядә инде әлбәттә шушы тарихчыларның, краеведларның фонды оештырылачак. Инде һәрбер урыннарда фонд оешкач, ул бит инде бөтен Россия краеведларында фонды булачак дигән сүз. Башта урыннарда оештырып, аннан соң инде шушы бөтен Россия буенча шу фондны оештырырга мөмкин булачак. Бу бик тә кирәк нәрсә, чөнки без булай әйткәндә моңа кадәр әле сукыр рәвештә эшлибез, без әле бәлки әле архивларда да нинди материал яткан белмибез, кайда нәрсә ята, архив белән ничек эшләргә бик кирәкле эш алда тора. Аңлавымча инде ул безнең конкурска ук кына үтәргә тиеш түгел, алдагы вакытта безнең төп максатларыбыз бар. Башкортстанда татар краеведларның шул төп максатларын куеп, яңадан безнең Башкортстандагы татарларның тарихын язу буенча. Чөнки әлеге вакытта Башкортстан татарлары буенча бер зур хезмәт юк. Краеведлар бар, алар айрым авыллар буенча язганнар, менә безнең әйтәйек инде объемный, масштабный бер эштә юк әлеге вакытта. Шуңа күрә бу конференция ул эшне эшләргә бик күп ярдәм итәр иде. Сез әйттегез инде менә фәнни яктан бу краеведлар эшләрен апарга кирәк дип. Ләкин менә әйтеп китә аласызмы, бу краевед эшләрен тикшерә торган жюри әгъзалары, алар кемнәр? Алар шундый краеведлармы, Татарстандагы фәнни эшләүчеләрме яки Башкортстандагы безнең фәнни эшләүчеләрме, кемнәр алар? Бер-ике сүздә генә әйтеп китсәгез. Монда инде бу китапларны өйрәнүне без 2 этапта эшлибез. Башта Башкортстандагы тарихчылар укып чыгачак, филологлар, тарихчылар һәм икенче этапта инде без бу хезмәтләрне монда Шәһәбетдин Мәрҗан исемендәге институтка китереп, андагы галимнәр дә карап чыгачак. Бу булай әйткәндә бик җитди эш. Шуның өчен инде монда менә бу 2 турда булуы миңа калса мотлактыр дип уйлыйм. Без аңлавымча инде бу конференция краеведлар конференция гына түгел, бу уже фәннәр эшләүче конференцияга әйләнә инде. Фәнни гамәли конференция була. Чөнки менә фәнни гамәли, чөнки моның уже уровень краеведтан именно фәнни гамәли уровеньга күтәрелә. Рәхмәт, Алик әфәнде, без сезнең әйткән информациядән күп әйбер алдык.
Ләкин менә әйтәсебез килә инде, бу бөтен Башкортстан татарлары өчен генә түгел, бөтен дөньядагы татар халкы өчен бу бик зур эш Башкортстанда үткәрү. Чөнки Башкортстанда без беләбез, Татарстаннан караганда иң күп татар халкы яши, миллион ярымга якын инде. Шуңа күрә Татарстан да, бөтен дөнья татар конгрессы да бу эштән еракта калмыйча, кырыйда калмай, без бу конференциядә катнашырбыз дип уйлыйбыз, үз ярдәмнәребезне күрсәтербез. Шуңа күрә бу дөнья студиясында да бу конференция турында материаллар алдагы вакытта чыгар. Рәхмәт. Әлбәттә, бу конференция үтәчәк шушы Шиһабетдин Мәрҗән исемендәге тарих институты һәм бөтен дөнья татар конгрессы катнашлыгында безнең Башкортстандагы милли иҗтимагый оешмалар белән берлектә. Рәхмәт, килсәгез, Башкортстан краеведлары белән тагын бер зур шундый сөйләшү генә үткәрербез дип уйлыйм. Чөнки хәзерге вакытта татар халкына Башкортстан ул иң мөһим безнең эш алдагы тора. Рәхмәт җылы сүзләрегезгә. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Сау булыгыз, газиз милләттәшләр.